Минталип Әйюпов 6-нчы язын кулына помалы алып каршылый. Көннәр җылыта башлауга ук карамагындагы насос станциясында җиһазларны буярга керешә. 12 сәгать эшлибез без. Туталып тора торган түгел, бу һәр вакытта да эшләнә, бара торган эш инде. Нурлат халкына бит су һәр вакытта да кирәк. Кичтә җил вакытында ут сүнәргә мөмкин иде. Кичтә җил вакытында линияларда замыкание булырга мөмкин иде. Ул вакытта инде безнең насослар үзләреннән үзләре сүнә иде. Менә шушы вакытта инде элгергә кирәк насосларны киридән туктатып, кабызып, киридән эшләтеп җибәрергә кирәк. Түбән Нурлат авылы янындагы мамык су алгычында элек 12 кеше хезмәт куйса, хәзер ни бары 4. Системаны автоматлаштыру эшне күпкә җиңеләйткән. Артезиан скважиналарыннан килүче суның күләмен элек урамга чыгып, резервуарга урнаштырылган билгедән чамаласалар, узган елдан автоматик ярдәмгә килгән. Башка отышлы үзгәрешләр дә бар. Әлеге агрегатны урнаштыргач өстенлеген сиздек. Насос электр энергиясын аз саный, тавыш чыгармый һәм аңа хезмәт күрсәтүе дә җайлы. Ярты елга бер майлыйбыз да, ул сәгать кебек эшли. Фәргать Фәтхетдинов фильтрлау станциясында 4-нче аен эшли, моңарчы үзен төрле урында санап карый, күңеленә хуш килгәнен биредә таба. Электрикка укыдым, эше бик эше. Беренчедән вакытлы түләүләр, зарплатасын, авансын дигән кебек. Эш урыны игә якын, бик җайлы. Безнең эштән башка булмый. Бөтен җирдә дә насослар, электродвигательләр, шуларны җайлыйбыз. Кулдашы Александр язгы чорда җаваплылык артуын яшерми. Армия сафларыннан хезмәт итеп кайткач, егет бирегә эшкә килә. Реагентлар әзерләү цехында 4-нче ел рәттән суны чистарту өчен известлы сөт ясый. Җитәкчелек яшь кадрны мастер вазифасына әзерли. Квалификациямны күтәрү теләге бар, мастер булып эшлисем килә. Эшче коллективыбыз әйбәт, тату эшлибез. Хезмәтебездән канәгать каласыбыз килә. Әсхәт Абдрахманов торак коммуналь хуҗалыгында 91-нче елдан бирле яшь белгечләрне өйрәтү тәҗрибәсе дә зур. Соңгы елларда алар тарафыннан тармакка игътибар артты ди ул. Яшь белгечләр килгәчтән без аларны укытабыз, өйрәтәбез, практика үткәрәбез, аннан аттестация үткәрәбез. Аттестация үтеп, эшкә керешкәчтән алар үзләре карыйлар инде. Күбесе калалар, потому что работа, эш бер яктан кызыклы, һәр көнне яңа үзгәрешләр, яшьләр белән эшләү күңелле, алар башында беләләр. Яшьләрнең килүе икенче яктан безнең өчен әйбәтрәк тә. Хәзер бар җирдә дә модемнар кулланыла, интернет. Biz алар белән бергәләп интернеттан яңалыклар табабыз, яңа насосный агрегатлар карыйбыз. Нурлат районы торак коммуналь хуҗалыгында 1000-нән артык кеше хезмәт куя.